Вәкиллек җирлегебездә яшәүчеләрнең милләт буларак сакланып калуына, милләт ара татулыкны тагын да ныгытуга юнәлдерелгән эш алып бара. Бүген көндә районда 20дән артык милләт вәкиле яши. Күпме генә милләтләр яшәсәләр дә, шундый тату, матур иттереп, бөтен Россия халкына үрнәк булып Татарстаныбыз бара һәм инде мөселман менә шулай. Без инде ул безнең байлыгыбыз белән горурланабыз. Без аны шундый саклап тотабыз. Рус бәйрәме булсынмы, татар бәйрәме, Крәшен бәйрәме, Марый бәйрәме булсын, бөтенесен дә бергәләп, шундый дус булып бергә итеп яшибез. Элек-электән тәрбияләнгән халык бездә милләтләрнең үзара дуслыгына, татулыгына бездә ирешелгән. Һәм инде безнең максатыбыз киләчәктә дә дуслыкны, татулыкны бергә яшәүне дәвам итү һәм шуның белән районыбызның, гомумән илебезнең тыныч үсешенә, матур якка үсешенә нигез булдыру. Biz mesela Tatarlar biz Rusça gına biliriz. Benim bari halkı var. Onlar Tatarca da Rusça da bilirler. Şu Marışa da bizlerin tuğan tilleri bitinde. Onlar şu Tatarca söyleşkenlerine islerim kitip durdu birisinde. Şu hadlik birbirimizni hürmet edip yaşıyor. Onu bәхет. Җирлегебездә Крәшен булсынмы ул, Әзербайҗанмы, Әрмәнме, һәркем үз динен, үз телен, үзенең гореф-гадәтен күз карасыдай саклап яши. Дуслык күпере киләчәктә дә өзелмәсен иде. Безнең менә үзебезнең Михайловкадан гына әйтсәк тә, бездә төрле милләт халыклары яши. Бездә руслар да бар, татарлар бар, әрмәннәр бар, чуашлар бар, мордвалар бар. Русныкында, татарныкында, башка милләтникендә бергә үткәрәбез бәйрәмнәрне дә. Бик тату яшибез, Аллага шөкер. Беренчедән инде тату яшәү безнең инде илгелектән килгән гореф-гадәтебез. Без шуннан да бер-беребезнең гореф-гадәтләрен, бер-беребезнең телен хөрмәт итеп бергә яшибез. Чөнки бергә төрле милләтнең бәйрәмнәрен бергә үткәрәбез. Һәм инде менә Мәгариф идарәсендә эшләүче буларак та мәктәптә без бай бер агитация үткәрәбез. У нас русский ансамбль фольклорный, Рябинушка, на Сабантуй, и все мероприятия, которые проводятся в районе, мы участвуем. И кроме того, мы и в республиканских мероприятиях участвуем. Рушат Султанов вәкиллекнең үткән елдагы эшчәнлеге белән таныштырды. Рус, Марый, Крәшен милли мәдәни оешмаларының җирлектәге вәкиллекләре җитәкчеләре милләтләр дуслыгының бүгенге көндә дә актуаль булуы хакында сөйләде. Шураның икенче өлеше музыкаль номерлар белән дәвам итте. Райондагы төрле милләт вәкилләре үз милләтләренә хас матур йолаларны күрсәтте. Районның милли тормышында актив катнашучы райондашларыбызга район башлыгының рәхмәт хатлары, кыйммәтле пакетлар тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.